24 январ көнне Казан Кремлендә гаилә елын ачуга багышланган тантаналы кабул итү булды. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов күп балалы гаиләләр белән очрашты. Аларга Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Тантаналы кабул итүдә райондашыбыз Килдебәк авылыннан 5 бала әнисе Алия Каримуллина һәм аның гаиләсе катнашты. Илебез президенты Владимир Путин билгеләп үткәнчә, күп балалы гаилә Россия киләчәгенең нигезе. Тантаналы кабул итүдә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов 11 гаиләгә Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының дәүләт бүләкләрен тапшырды. Райондашыбыз Килдебәк авылында яшәүче Алия Каримуллина исә ана даны медалена лаек булды. Алия һөнәре буенча медик. Килдебәк авылында фельдшер-акушерлык пунктында эшли. Кулыннан килмәгән бер генә эштә юк. Эшкә тотынса, кулларыннан гөлләр тама. Гаиләнең иң зур байлыгы әлбәттә балалар. Алия тормыш иптәше Зөлфәт белән 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Иң олы бала уллары Дамир 2007 елгы, иң кечкенәсе Мәрьям 2020 елгы. Әти-әни балаларның тәрбиясенә бик зур игътибар бирә. Өлкәнрәк балалар яхшы укыйлар, олимпиада, бәйгеләрдә катнашалар, төрле юнәлештәге түгәрәкләрдә шөгыльләнәләр. Гаиләдәге өлкәннәр Зөлфәтнең әти-әнисе Миннемөхәммәд абый белән Зөлхиҗә апада яшьләрнең зур ярдәмчеләре. Каримуллиннар гаиләсендә һәр шәх олыны олы, кешене кеше итеп яшиләр. Алиянең ана даны медалена лаек булуда да һәрберсенең өлеше бар.